Devam итәбез һәм экраннар алдына Шырдаклы районы Абдуллова авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Каюмова Наилә Абдулловнаны чакырып алабыз. Бүген 4 март көнне ул үзенең 65 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Әлеге гомер тантанасы белән ихластан аны якын гаилә дуслары Зөлфия, Фагил, Фаил, Альбина, Азалия һәм Илнар котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Безнең кадерле дустыбыз турында бары җылы сүзләр белән генә телгә алып сөйләп була. Гади авыл баласы буларак ул бер генә дә эштән курыкмый яши торган шәхес. Гомере буе колхозда алдынгы сыер савучы булып эшләп килде ул. Тырышлыгы, хезмәт сөючәнлеге аның үзендә генә түгел, гаиләсендә дә чагыла дияргә кирәк. Авылыбызның үрнәккә куярлык гаиләсе булып, алар тормыш иптәше Рифкат абый белән матур яшәп киләләр. Тормыш чәчкәләре булып, 2 татлы кызлары Гөлназ һәм Гөлнараны тәрбияләп үстерделәр. Бүгенге көндә иң олы байлыклары дип үзләренең әлегә бердән-бер оныкларын иркәлиләр. Әйтергә кирәк, 65 яшь кенә дип тормыйлар алар. Лаеклы ялда да җиң сызганып, тырышлык күрсәтеп, үз хуҗалыкларын алып баралар. Өйдә дә аның бар җире чәчкә гөл эшендә. Уңган куллы хуҗабикә буларак, ул тәмле иттереп пешергән ризыклары белән кунаклар җыярга да ярата. Бер сүз белән әйткәндә, бик күркәм якыныбыз безнең. Кадерле кешебез, 65 яшең бусагаңа килде. Ләкин картайдым дип бер генә дә уйлый күрмә. Киресенчә, бу бит иң гүзәл мәл адәм баласы өчен. Артка калды ашыгып эшкә чапкан вакытлар. Балалар урнашкан, оныклар көн сайын шатландырып, үз казанышлары белән сөендереп яшиләр. Сиңа без ихластан тазалык, саулык телибез. Пар канатың белән икәүләшеп, бер-берегезне бүгенгедәй саклап, яклап яшәсәгез иде. Бала онык кайгысы күрергә язмасын. Бәхетегез ашсын, ташсын, яңадан яңа юбилейлар каршыларга насыйп булсын. 65 матур юбилей. Без шат барыбыз бергә. Котлап китәр өчен җыйдык бар теләкләр бәйләмгә. Төрле теләк. Иң мөһиме билгеле кырыш саулык. Бу дөньяда якыныбыз ул бит иң олы байлык. Алсуланган йөзләреңнән елмаюлар китмәсен. Бер кайчан да янәшәңдә хәвеф-хәтәр йөрмәсен. Яннарыңда ирең булсын, хөрмәт итсен балалар. Якыннарың котлап сиңа матур җырлар салалар. Хөрмәтле Наилә Абдулловна, юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы җырны да кабул итеп алыгыз. Дусларымның иң башына кайгы килсә сөяләм. Шатланыр минутларымда алар белән сөенәм. Дуслар булса бу дөньяда яшәүе җиңелрәк. Тормыш яманлыклары да күренми кебегрәк. Дуслар булса бу дөньяда яшәүе җиңелрәк. Тормыш яманлыклары да күренми кебегрәк. Дуслар белән бар шатлыгым, бар шатлыгым хәбәрем. Чын дусларга сөю җыры сәламем. Дуслар булса бу дөньяда яшәүе җиңелрәк. Тормыш яманлыклары да күренми кебегрәк. Тынычлыгында, бу матур дөньяларда, сез туганнар, сез дусларым, булыгыз яннарымда. Дуслар булса бу дөньяда яшәүе җиңелрәк. Тормыш яманлыклары да күренми кебегрәк. Дуслар булса бу дөньяда яшәүе җиңелрәк. Тормыш яманлыклары да күренми кебегрәк.
Üretmeyip gibi gerek. Dostlar bulsa bu dünyada yaşağı jigülürek. Sormuş yamanlıkları da üretmeyip gibi gerek. Sormuş yamanlıkları da üretmeyip gibi gerek.